Җомга кичә мөбарәк булсын. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Узган көннәр яңалыклары белән атна информацион программасы. Студияда Гөлназ Гатауллина. Бүген сезнең игътибарга. Үзара салым буенча референдум үтте. Коммуналь хезмәтләргә түләмәүчеләргә таләпләр кырыслана. Хәзер бу һәм башка яңалыклар турында тулырак сөйләрбез. 18 ноябрьдә республикабызның 844 авыл һәм шәһәр җирлегендә, шул исәптән Саба районында җирле мәсьәләләрне хәл итү максатларын күздә тотып, үзара салым җыю буенча референдум үтте. Байлар Сабасында үткән бу чара турында киләсе хәбәрләрдә. Сабаның Сәләтле балалар мәктәбендә урнашкан 2485 участокка халык иртәнге сәгать 7-дә килә башлады. Беренче булып Байлар Сабасында яшәүче Марат Нәбиуллин тавыш бирде. 2019 елда башкарасы эшләр белән райондашларны мәгълүмат чаралары алдан ук таныштырды. Бюллетенда да алар күрсәтелгән иде. Быел үзара салым акчасы 300 сум итеп билгеләнде. Үзара салым программасы буенча халыктан җыелган һәр сум өчен республика бюджетыннан 4 сум бүлеп бирелә. Бу акчалар җирлектәге күп мәсьәләләрне хәл итәргә мөмкинлек бирә, Саба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расик Хәсәнов. Безнең уртача һәрбер сайлау участогына 1300-дән алып 1400-гә кадәр халык бүленелгән. Алар барлыгы 6760-тан артык халык, 18 яшы тулып узганнар, гомум халык безнең 9000-нан артык халык яши бит инде Саба шәһәр җирлегендә. Шуңа күрә безнең 5 участоктан комиссияләр оештырылды. Тыныч кына референдумнар башланып китте. Иртәдән булса да инде халык килә, үз тавышын бирә. Халык инде хәзер шушындый референдумнарга ышанды. Чөнки ни дигәндә безнең һәр даим бит инде 2 миллион акча халыктан җыелса, аңа хөкүмәтебез 1/4 хисабыннан бит инде 8 миллион биреп, безнең һәр елны 10 миллионлык Саба шәһәр җирлеге территориясендә эш башкарыла. Әйтергә кирәк, инде 14 елдан бирле бу күп эшләр, безнең инде моның буенча баннерлар, плакатлар куелган. Халык моны һәр даим инде күреп, белеп тора. Булмасын ул елга аркылы басмалар, тимер киң басмалар, булмасын алар юллар, шибинение, бүтән аннары инде безнең детский площадкалар, спорт площадкалар күп эшләнелде бит инде. Әйтергә кирәк, бу безнең өчен зур куаныч. Ни дигәндә халык монда үзе дә аңлый, үз акчасының хәләл биреп, хәләл кеше кергәнлектән халык инде моны һәр даим вату ягында түгел, хәзер хәстәрләп тотарга омтылалар. 19 елда эшләнәсе эшләребез инде байтак планлаштырдык. Без бу эшләрне планлаштырабыз кайдан чыгып, чөнки без әйтәбез, халыкка мөрәҗәгать итәбез. Халык монда үзенең сораулары белән безгә шәһәр җирлегенә мөрәҗәгать итә, язмаша рәвештә гариза белән. Менә без шул гаризалар нигезендә 19 елның дагын сорауларын планлаштырдык. Анда нәрсәләр керде безнең? Безнең бит инде солдат һәйкәле бар, сугыш ветераннары, сугышта катнашучыларга куелган бит инде һәйкәлебез бар. Аның солдат һәйкәле инде тузды. 50 елдан артык инде аны куйганга, менә без быел шуңа реконструкция ясамакчы булабыз, бронзадан куймакчы булабыз инде солдат һәйкәлен. Һәм бар инде безнең Гали Закир урамында басма, теге Дәүлетчин күпереннән соң аны ремонт яңадан капитальны ясамакчы булабыз. Аннары бар инде безнең Абражныйда 3-4 кенә хуҗалык торса да, анда инде яз көне скорыйда чыгалмый торган елгашык бар бит инде анда. Менә шунда без турба салып, күперчек ясамакчы булабыз. Һәм бар иде безнең инде менә 18 елда да эшләдек. Хәзер тагы менә 19 ел планына да киттек. Анда бар инде безнең грунтовый 3-4 хуҗалыклы тыкрыклар, урамнар. Менә без шуларга 19 елда дагы шибинение ясап киттек инде. Аннары бар инде безнең Гали Закир 44 арасында детский площадка төзү планлаштырабыз. Менә шушындый 5-6 төрле эш буенча без 19 елның референдумына шундый сорауларны куйдык. Сайлау участогына иң элек өлкәннәр һәм эшкә ашыгучылар килде. Гаиләләре белән бергә килүчеләр исә күпчелек булды. Иртә иргә там эшне бетереп куярга сразу ашылуга участок килеп җитәм инде. Һәрвакытта сайлау гаилә белән бергә йөрибез. Референдумга да, мондай сайлауларга да. Эшләрдә командировкаларда булмаганда семья белән бергә йөрибез инде. Булай төрле вакытлар туры килгәләде. Пландыра инде Саба елның-елына матурлана, төзекләнә. Әле менә күпер матурлап яталар дигәндә, бәлнис пешмәгән дип әйтелми инде ул. Россия буенча да, Татарстан буенча да безнең район
Менә сәбәтимде. Bütün яктан да уңайлыклар тудырылган. Сабаның Сәләтле балалар мәктәбендәге участокка 1411 кеше теркәлгән. Алдан тавыш бирү мөмкинлегеннән 12 кеше файдаланган. Райондашларның тавыш бирергә бердәм килүе куандыра ди комиссия рәисе Илдус Тәҗиев. Безнең бу 2485 сайлау участогы. Без инде бу референдумга 14 ноябрьдә тотындык. Хәзер инде менә бу сайлауны, референдумны без башлап җибәрдек. Сәгать 7-дә. Сәгать 7-дә уже безнең сайлаучылар инде килгән иде. Беренче булып безнең килде Набиуллин Марат. Инде без бүләк әзерләгән идек. Аны бирдек. Һәм халык бик актив килә. Бүгенге сәгатькә уже 350 сайлаучы килде. Без инде яшьләр дә килә, беренче сайлаучылар да килә, беренче сайлаучыларга уже без бүләк әзерләгән идек. Аларга да бирәбез инде. Сабак халкы үзара салым буенча республика программасында актив катнаша. Бу авыл халкына җирлекнең бюджетын тулыландырырга һәм шул сәбәпле авылларны циклендерү буенча булган проблемаларны шишәргә, тормыш сыйфатында күтәрергә ярдәм итә. Байлар сабасындагы 24-83 номерлы сайлау участогында эш кайный. Комиссия тулы составта халыкның килеп тавыш биргәнен көтә. Күрсәтелгән вакытка һәм алдагы 1 сәгать дәвамында сайлаучылар сирәк кенә күренсә дә, вакыт барган сайын халык агымы да ешайды. Гомумән сабалылар мондый чараларны гражданлык бурыч итеп кабул итә, актив булырга тырыша. Мәгълүм булганча, референдумда 2019 елда үзара салым күләмен баликлык яшендә булган һәркемнән 300 сум җыю мәсьәләсенә фикер белдереп, әйе яки юк дип җавап бирәсе иде. Аны һәркем үз каланчасыннан чыгып кабул итә билгеле. Бу мәсьәлә белән килешүчеләр дә, ризасызлыгын әйтүчеләр дә бар. Шуны билгеләп үтәргә кирәк, үзара салым буенча җыелган бу акчалар республика бюджетыннан бирелгән акча хисабына 4 тапкыр арттырыла. Аның тотылышын исә контрольлек итүче органнар үз карамагына алып күзәтәчәк. Әлбәттә, җыелган бу халык акчасы районыбызда, авылларда, сабада төзекләндерү, матурлау, гомумән тормыш-көнкүрешебезне яхшырту максатларында тотылачак. Зур өметләр баглыйбыз инде, юлларыбыз, инләребез әйбәт булсын инде, күперләр эшләделәр инде. Без үзебез Шәмәрдән ягында торабыз инде, безнең якка да берәр әйбәтрәк нәрсәләр эшләсәләр сөенерик инде. Мәсәлән, дип инде менә ял итә торган нәрсәләр теге читтәрәк булды бит инде безнең якта да зирәк өстәге яктарак берәр нәрсә булса шунда. Халык өченме? Халык өчен инде, менә алар пенсионерлар өчен әзрәк йөреп кайтырга шунда, шундыйрак нәрсәләр инде без үзебез прогулкаларга чыгабыз инде, дөрес. Тротуарлар безнең өчен бик әйбәт булды, шуннан төшәбез, шуннан кайтабыз. Шул. Булай үзгәрешләргә сөенәсез. Үзгәрешләргә сөенәбез, әйе, сабабыз матурланды, чистарды, әйбәт. Рәхмәт. Җитәкчеләргә. Без теләп катнашабыз, теләп. Бүген үк җисталарда аны биреп кайтырга риза. Телибез. Шул уңышлар. Бу референдум бик кирәк дип уйлыйм, чөнки бөтен кеше күреп тора, безнең сабабызда көннән-көн сабабыз матурланып килә, территориялар чистартыла, урамнар, тыкырыклар асфальтланып киләләр. Кичкенә савыз кичкенә булса да, зур шәһәрләрдән дә матурак булып, зур шәһәрләр шикелле булып тора инде. Эшләр бик күп эшләнә, тыкырыклар, менә бер тыкырыклар да калмады, пишрак тыкырыклар, асфальтлар җәяләп килә. Безнең набережныйга нәрсә булып, ни генә тора, читтән киләләр, менә карарга ул набережныйны, паркларыбыз инде матур булып торалар. Шуның өчен бик зур рәхмәт безнең район җитәкчеләргә. Сабаның балалар иҗат үзәгендә урнашкан 24-83 номерлы сайлау участогында сайлаучылар референдумга әнә шундый ниятләр белән килүләрен белдерде. Әлеге участокта 1300-дән артык саба кешесе теркәлгән. Иртәнге сәгатьләрдә шуларның 13% килеп үз җавабын калдырды. Безнең сайлау участогында 1376 кеше теркәлгән. Хәзергесе моментта шуларның 145-е сайлады. Алдан сайлаучылар саны 21 кеше иде. Референдум халыкка иң элек үз позициясын белдерергә, торган җирләрендә яшәү шартларын яхшырту өчен беренче чиратта нәрсәләр эшләргә кирәклегенә этәргеч бирә. Шуңа да райондашларыбыз аның мөһимлеген истә тотып чарада катнашады. Референдумда бу көнне район буенча 81,11% кеше катнашкан, шуларның 87,69% үзара салым түләргә ризалыгын, 12,25% каршы булуын белдергән. Саба шәһәр җирлегенә килгәндә, биредә яшәүчеләрнең 80,32% референдум килгән, 78,83% кеше әйе, 24,17% юк дип җавап биргән.
Соңгы елларда торак коммуналь хуҗалыгы, электр, газ өчен түләмәүчеләр хакында еш сөйләнә. Әҗәтле кешеләргә аңлату эшләре алып бару, кисәтү ясауның да файдасы юк. Безнең алдагы сюжет су өчен әҗәте җыелган кешеләргә карата кулланылучы алым хакында әзерләнде. Тулырак Гөлназ Вахитова хәбәрендә. Байлар сабасында торак коммуналь хуҗалыкта эшләүче Рәсилә Арсланова, Резида Валиева һәм Рәшит Гусамов хакында белмәгән кеше юктыр мөгаен. Шәхси хуҗалыкларда күп катлы йортларда яшәүчеләрнең су счетчиклары белән бәйле һәр төрле мәсьәләне хәл итүче алар. Бүген алар башка максат белән юл алды. Су өчен түләүдә әҗәте булган кешеләрнең су счетчигына шикләү урнаштырылачак. Biz Soba Күп тармаклы җитештерү предприятиесеннән килдек инде сезгә, аңлагансыздыр, контролерлар. Biz сезгә 20 көн элек хат җибәргән идек, әҗәтләрегез күп булу сәбәпле суга түләргә. Biz сезнең бүгенге көннән 20 көннән соң ул хатта язылган иде инде, шикләү куела суга дип. Ул 20 көн вакыт үтте. Biz сезнең бүген суыгызны шикләргә мәҗбүр булабыз. Шуны эшләргә сезгә килдек. Закон нигезендә әҗәтлеләрне тулысынча утсыз, сусыз, гомумән без көндәлек тормышта файдалана торган ресурслардан башка калдырырга ярамый, ә менә шикләргә мөмкин. Бу яңаша алым суны чама белән кулланырга өйрәтеп кенә калмый, җыелып килгән әҗәтне дә кайтарырга мәҗбүр итә. Башкарылачак эштән соң су әкрен генә килеп торачак, счетчикка пломба куела. 2 сум акчаны берле сыравын тишәбез. Ona счетчикка урнаштырабыз. Шундан соң суны ашып карыйбыз. Ул экранга киргә тиеш. Соңгы елларда контролерларның бер эше кимеде. Хәзер элеккеге сыман счетчикка магнит куючылар белән көрәшергә кирәкмәй. Чөнки яңа хисаплагычлар магнитка каршы тора алырлык итеп җитештерелә. Район буенча исәпләп карасак, суга әҗәте булган кешеләр 1000-нән артып китә. Торак коммуналь хуҗалык өчен 6 миллионнан артык сумны җыйнап аласы бар. Ә мондый шикләү агымдагы елның октябрь аенда байлар сабасында 3 кешегә куелган. Менә ул шикләү тоже кешеләргә бик зур уңайсызлыклар туры китерә. Инде безнең менә бу 3 кешене айырган кешеләрнең зур хсуммалар алар. Аның хәзер күп суммаларын берсе түләп битерде, икесе инде түләп битергә менә өлешә түләп битереп бара. Без аны һәр вакытта тотабыз игътибарда. И без уйлыйбыз инде киләчәктә бу эшне моның башлангычы инде шушы берләштерелгән Татэнергосбытның шушы Саба офисының да булыр дип. Әгәр шулай итеп оештырганда гына ул үзенең нәтиҗәсен бирәчәк. Инде хәзер дә инде менә сизелә, кешеләр бу соңгы айларда кешеләрнең түләүләр инде безнең һәр вакытта ел башын әйбәтләнде. Инде ел башыннан безнең әзгенә сентябрь аена хәтле долыклар арту күзәтелә. Менә бу соңгы айда безнең әзгенә кимү күзәтелде. Безгә инде беренче чиратта, конечно, ул долыкларның артуын киметергә кирәк. Аннан соң инде без аны әкрен шушы бергә киметү өстендә эшләячәкбез. Инде киметү инде шушы долыкларны җыеп алу инде. Менә шушы нигә бөтен көчебезне куеп, шушы эшне башкарырга телибез. Сорап, үтенеп әйтәм инде, теге аерга баргач та бик күңелсез. Менә без анда бүген дә 1-2 кешегә барып килдек инде. Кешеләрнең теге өйләрендә балалары йөгереп йөри. Син ута суыгызны шиклибез дип инде аларга шундый душта җуынып булмаячак, туалетка тиешенчә кулланып булмаячак име. Балалар булган өйләрдә бигрәк шитен инде. Шуңа күрә мин әтиәннәрдән инде сорарым, сез инде үзегезнең тормышыгызны, шундый балаларыгызның тормышын, шундый сыйфатын, менә тормыш итүнең сыйфатын төшермәсәгез, шуңа күрә вакытында инде коммуналь услугаларга да, бүтән электроэнергиягә да вакытында түләп барсагыз, ул хәтле ул соң теге авыр булмас дип әйтәм. Но җыйгач менә когда инде 22 меңдә даже күбрәк суммалар бар. Менә без бүген кергән берсенә 22 мең суммасы түләргә инде ул бүтән җирле услугалар белән. Но кеше инде без инде теге төп безнең аерып йөрү генә түгел, кешеләрне тиктер түләтә башларга өйрәтү. Бердәм исәп-хисап ясау үзәгенең Татэнергосбыт белән берлектә эшли башлауына 1 декабрьдә 1 ел була. Бу көннәрдә киләчәктә халыкка түләү кагазьләрен бер квитанцияга берләштереп җибәрү буенча эшләр алып барыла. Безнең бүген көндә ул эш бара, без аны 1 январьга бетеребез дип уйлыйбыз. Монда инде күп аермалыклар шунда, кешеләр үз вакытларында кайчандыр электроэнергиягә договорны бер исем белән төзегән, аның ишендәге икенче семья селенә төзелгән коммуналь услугалар буенча. Анда инде бу дөньядан киткән кешеләр дә күп инде, алар вакытында
яңа килешүләр төземәгәннәр. Шуның аркасында әзгенә хәзер шул туры китерү белән бик каты шөгыльләнәбез. Һәм менә инде безнең бу эшләү тәртибендә дә инде электроэнергия белән эшләгәндә без инде шушы дулыклар белән эшләү тулысынча безнең өстә электроэнергия буенча. Менә ул коммуналь хезмәтләргә күрсәтү, анда безнең инде квитанциядә бар әле торак хуҗалык хезмәтләре, жилищные услуги дип әйтик инде. И анда бар коммуналь хезмәтләр өлеше. Анда инде безнең шул Саба күп тармаклы предприятиесе, и инде икенчесе безнең управляющий компания менә бер квитанция. Һәм инде анда барлыкка тиеш булачак инде тагын электроэнергия татыныр хезмәтнең дагы соннары. Ресурсларның да үз чиге бар. Киләчәк буыннарга да җитсен өчен без аны бүгеннән чама белән кулланырга бурычлы. 2018 ел әкренләп ахырына якынашып килә. Һәркем яңа елга әҗәтләрне түләп бетереп керүне максат итеп куйсын иде. Ул бүгенге көндә үзенең милли үрнәкле, шигелгән мендәрләре белән дөнья халыклары арасында танылып килә. Аның кул эшләренә кулланучылар тарафыннан ихтыяҗ көннән-көн үсә. Сүзебез байлар сабасында яшәүче һәм товарларын Ихлас Татарстан саба сувенирлары исеме астында республика буенча таратучы Лилия Вафина турында. Лилия иң беренче чиратта тормыш иптәше Фәридкә уңган хуҗабикә, улларына исә кайгыртучан әни. Әниләр көне якынлашканда Саба дулкыннары телевидениесе иҗат төркеме Вафиннар гаиләсендә булды. Тәрәзләрдә кичке эңгер-меңгер, өйләрдә утлар эленгән. Җанга рәхәт, җылы мөхит. Гаилә җылысы белән өрелгән матур мизгелләр. Вафиннар менә шул вак кына кыйммәтләрнең кадерен белеп яшәүчеләр. Менә бүген дә алар бергә җыелып көннең хатирәләрен барлыйлар. Балалар мәктәптә ничек укып кайтканнар, Фәрид нәрсә белән мавыккан, Лилиянең эшендә нинди яңалыклар булган. Гамле әңгәмә чәй табыны артында тагын да куера, һәм алар бу мизгелләрне бик тә көтеп алалар. Вафиннар гаиләсе сабаларга гына түгел, Татарстан халкына, алай гына да түгел, чит илләрдә яшәүчеләргә дә таныш. Алар иң беренче үзләренең шигүле мендәрләре белән дөнья халыклары арасында үз исемнәрен булдырдылар дип әйтергә тулы җирлек бар хәзер. Иң беренче дөрестән мендәрдән башладык. Мендәр бик зур ихтыяҗ уятты. Мендәр белән ул бит инде шәхси бүләк, анда теләкләр әйтеп язалар. Мендәрне бер кешедән алып икенчесенә үзенекен бирми. Ул индивидуаль, үзенә генә кагылышлы, шундый җылы бүләк булып саналды. Шуңа күрә мендәрне кеше бүләк итә башлагач, без сөендек инде. Татар бизәкләре шигелгән шушы мендәрләр күпләрнең өендә ямь биреп тора. Аларны бүләккә, истәлеккә дип башка төбәкләргә, чит илләргә дә яратып алып китәләр. Синфәрит халафайбер туктыратыр, мин менә байтып чистартырсына бирә торам име? Шушы әйтеп. Менә безнең һәрбер мендәр шушылай итеп эченә специаль ягына тегелә. Бәләкәй мендәрләр. Шул тутырыла инде. Гипоаллергенный халафайбер. Менә мондыйны, то есть берни микроб та, берни бактерия да, грибок та монда яшәми. Кышын сатып юат була индеме? Бу 30 градуста жула, шуның белән бергә дә. Үтүк белән генә үтүклап аласың паровой име? Сразу яңадан күперә. Вафиннар остаханәсендә туган хезмәтләр төрлелеге көннән-көн арта. Һәр яңалыкны халык ихтыяҗына карап булдырабыз ди Лилия Вафина. Шигүле сөлгеләр, тастымаллар, армиягә китүче егетләргә кулъяулыклар. Шулай гел яңалары өстәлеп тора. Эше безнең шуны хәтлек милли җанлы дип әйтик инде татар халкы үзебезнең менә шушы арада яшәгән, мин белгән кешеләр. Күбесе киләләр матур ойлап кышлар сорап. Алар шуны ак, чиста, ул хатын-кызның пөхтәлеген күрсәтә торган билгеле булып санала. Шуңа күрә без инде аны күбрәк матурак итеп эшләргә тырышабыз. Үзебезнең тормышыбызга кертеп җибәргә тырышабыз. Менә соңгы вакытта хәзер бик теләп ойлап кыш ала башладылар. Ашларга да килен булып төшкәчтән киеп чыгарга бик матур. Безне ул сөендерә инде менә үзенең милләтенә, үзенең шундый бизәкләренә игътибар иткәнгә. Остаханәдә төп иҗат эше гаилә башлыгы Фәридкә туры килә. Ул хәзер декоратив гамәли сәнгать мастеры дигән исемне йөртә. Ул безнең мастер буларак шушындый күргәзмәләргә йөри. Күргәзмәләргә йөри башлагач инде без дә алынып киттек. Үземдәген кызыксынып төрле конкурсларда катнашам. Конкурслар безгә шуның кадәр күп тәҗрибә бирә.
Без анда башка мастерларның эшләрен күрәбез, аралашабыз. Яңадан дагы үсәргә мөмкинлек шуны кадәр зур, илһамланып кайтабыз. Безнең өчен һәрбер olgan, һәрбер анда булган очрашуның истәлегендә әлбәттә безнең өчен грамоталар тора, үзебезнең без инде аларны түрдә генә тотабыз. Истәлек русчалатып әйтсәк, ул безгә трамплин булып тора. Шуңа күрә без инде безнең өчен андый очрашулар, андый күргәзмәләр бик кадерле. Фәрит шигү эшләре белән бәйле бөтен нечкәлекләрне акылы белән аңлап эш итә. Күрер күзгә утырдың да, машинаны куштың да, шиктың түгел әле монда. Бөтенесе бөртекләп иңелек компьютерда булдырыла. Фәрит моңа кулындагы менә шушы тартма эчендәге махсус программа нигезендә ирешә. Ул аны күз карасыдай кадерләп саклый. Эш бит шуның белән башланган һәм дәвам итә. Менә бу 11-нче поколение. Можно сказать, один из самых последних. Ну там берсе чыкты. То есть менә бу 10-нче поколение. До этого 9 булды. Хәзер 11 бар. Яңа 11-не алар өчен акча тагын кирәк, анда бер тоже где-то долларов 500 вроде стоит. Бу 30 мең дидегез. Без алган 30 мең. Хәзер бер 60 мең тора, потому что 1 мең долларга без алдык. Соответственно, бәясе үзгәрә, 1 мең доллар үзгәрде. Моннан башка берничә эшнал бар булмый. Бу әйбер программа булмаса, вышивка ясап булмый. Даже скачать була, но аны специальный әйбер бар, приставкасы компьютерга. Приставкасы булмаса, программа эшләмей. Фактически пиратский можно скачать буладыр, но приспособление булмаса специально. Соответственно, бернәрсә эшләмей. Матур мендәр оештырып чыгару, дизайн, рәсем һәм теләк дигән 3 мөһим бергәлектән тора. Моңа тагын вакыт өстәлә. Бер көндә була, бер сәгатьтә була, бер атнада була. Сложностьтан тора. Андар не только ясарга, аны ясыйсың да и берничә заготовкада отшивай итәсең. То есть менә хәзер ясадым, сразу җибәрдем булмый. Зависит от ткани, тканьдан тора, состав тканьдан, и соответственно применяет уже разный подкладочный материал. Әйе, техника белән шигү үз артыннан күп төрле чыгымнар ияртә. Һәр тукыманың үзенә яраклы, туры килә торган аслык материалы, хәтта җебе бар. Олай гына да түгел, тегү машинасы да аерыла. Башта прошивается. Бу машинка белән. Андары уже края, прямо крылосыз, обрабатывается агровоком. И бу не только мотор шагал, икенче ягы, шулай бит инде. Аккуратно чисто. Но еще нык була да инде. И дополнительный прочность бирә. То есть двойная прошивка. Сезнең мендәрләрнең базар мендәрләреннән аерылмалыгы, ныклыгы менә шуның белән аңлатыла инде. Шушы да бар. И ткань мебельный. То есть не просто ткань, а бу мебельный специальный ткань итәбез. Менә бер мендәр төшә ничә машина аркылы үтә инде алайса? Так, ничә машина? 1, 2, 3 машина аркылы. Бер мендәр 3 машина аркылы үтә инде. Сифат өчен эшлибез. То есть, чтобы качество булсын, чтобы кеше тегән килмәсен дә, заралмасын, ну 5 ел. Кеше арасында менә шулай абруй казанып, уафиннар хәзер республика күләмендә хөрмәтле кешеләр. Аларның эшләрен күреп, даими рәвештә Татарстан югарылыгында узучы күргәзмәләргә чакырып торалар. Хөкүмәт тарафыннан грант отып, 2 тегү машиналы да булганнар. Иң беренче безнең әйберләрне күрүче булды чит төбәктә яшәүче татарлар, үзебезнең милләттәшләребез. Алар шуны хәле кызыксынып ала башлады, без әйтәбез, менә бит кызыклы икән, кешегә кирәкле икән. Ул безне тагын да канатландырып җибәрде. Һәм нинди дә булса чаралар була икән, без анда актив катнашырга тырышабыз, чөнки ул безгә үзебезнең милләттәшләребез белән аралашу, үзебезнең әйберләрне күрсәтү һәм киләчәккә яңадан тагын инде дәвам итү, эшчәнлегебезне дәвам иттерү. Гаилә остаханәсен иң югары биеклеккә күтәргән зур җиңү Лилия быел хатын-кыз кулы белән дип исемләнгән Рәсәй күләмендә үтүче кул эшләре бәйгесендә катнашып, аның халык ара турына үтә. Мондый чараларга йөрү безгә осталар белән аралашу, иҗат казанын байыту мизгелләре белән әһәмиятле ди Лилия үзе. Әйе, хатын-кыз кулы белән дөньяда нинди генә гүзәллекләр булдырылмый. Бу куллар безгә барыннан да бигрәк гаилә җылысы, ана назы өләшү белән кадерле. Лилия дә үз өендә гаилә учагын саклаучы ана. Аллаһка шөкер, мин бүгенге көндә бик канәгать. Иң беренче минем гаиләм бар, балаларым бар, тормыш иптәшем бар, яраткан эшем бар.
Үзебезнең яшәр урыныбыз бар, һөнәребез бар, җирлегебез бик Аллаһка шөкер әйбәт. Хатын-кызга инде күп кирәкме бит. Янында сине хөрмәт итеп, яратам дип яшәүче булганда, иптәш булганда, әни дип эндәшергә балаларың булганда, минемчә инде бу иң зур бәхеттер дөньяда. Һәм инде менә шушы булган байлыкны, булган күңел җылысын саклап яши алу инде ансы инде безнең киләчәк бурычыбыз булып тора. Безгә инде хатын-кыз буларак шушыны саклый да белергә кирәк. Инде иншаллах киләчәктә дә Аллаһ Тәгалә безгә матур гомерләр бирсә иде һәм инде бөтен кешегә дә шушындый бәхетләрне татып яшәргә насыйп булсын. Ике ул Булат белән Зөлфәт, Лилия һәм Фәрит Вафиннарның нәсел дәвамчылары. Малайлар әти-әниләренең эшен күреп, үзләренә үрнәк алып үсәләр. Әйтерем бә, мисия котлып әниләр кызым белән. Мисия гөл курам ничексең өйдә, эштә эшлисең, тәмле әвлә пешерәсең. Мисия бик яратам. Әти белән ни гөл безнең белән зак яшәсеннәр иде бу. Һәм гаилә шундый бик матур, бик әйбәт булсын иде бу. Лилиянең нинди уңган хуҗабикә булуын социаль челтәрләрдән күреп күзәтергә мөмкин. Ул гаиләсен тәмле әйберләр пешереп сыйлап кына тора. Яңа рецептларын интернетта үзенең язылучылары белән дә бүлешә. Безнең ничек дип әйтим, тормыш шундый ягы белән килде. Безнең Фәритнең дә әти-әнисе юк, үземнең дә инде әти-әниләр күптән мәрхүм. Безнең инде балаларны сыйларга, аларга гел тәмле әйбер пешереп, кунак итәргә андый мөмкинлекләр юк. Шуңа күрә бөтен тәм-томнар үземә пешергә туры килә. Мен инде үзебезнең милли ашларга игътибар итәргә тырышам. Үзебезнең төп яраткан ризыкларыбыз шул эшпешмак, манты, тәмле әйберләр белән сыйларга тырышам. Интернет челтәреннән нинди тәмле кызыклы әйбер күрәм инде, аны шулай ук инде тизрәк пешерәсем килә. Пешергәч инде куанып, аны интернет челтәрләренә дә куябыз. Яратам. Тәмле әйбер пешерергә, сыйларга яратам. Һәм инде әгәр дә аны җыелышып тәмле булган дип ашыйлар икән, ул инде үзенчә бер зур сөенеч, бер рәхәтлек, канәгатьлек бирә. Кешеләргә матурлык өләшеп, шуннан тормышларын көйләп, дөнья көтә байлар сабасында яшәүче Вафиннар гаиләсе. Халык телендә матурлык дөньяны коткарыр дигән гыйбарә бер кайчан да үз көчен югалтмый. Милли бизәкләребезне саклап, гасырлардан гасырларга илтү бурычын үз өсләренә алган бу гаиләнең эше тарихта һичшиксез лаеклы үз урынын алачак. 17 ноябрьдә Халыкара студентлар көне иде һәм бу датаны спорт сөючеләребез үзара көч сынашуларда катнашты. Бу көнне Саба спорт комплексында хатын-кызлар командалары арасында волейбол турниры үтте. Бәйрәм ярышына 6 команда килде. Волейбол кырында үзара исполком Шәмәрдән 1, Шәмәрдән 2, Тимершык, Лига һәм Финанс бюджет палаты кызлары көч сынашты. Барысы да мондый ярышларда матур алымнар күрсәтеп чарланган командалар. Шулай да уен барышында алар арасында тагы да көчлерәкләр ачыкланды. Беренче эшлекне Шәмәрдән командалары һәм исполком кызлары бүлеште. Исполкомнар 2дән, Шәмәрдән 2 командасы 3дән. Беренчелекне лаеклы рәвештә Шәмәрдән 1 кызлары яулады. Тамашачылар симпатиясе призына Лига командасыннан Илзия Шамсиддинова лаек булды. Бу атнада сезнең өчен районыбыз тормышыннан әзерләнгән яңалык хәбәрләре менә шулар иде. Алда реклама, аннан соң җырлы бүләк тапшыруы. Безнең белән калыгыз.